Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Барсукова Эркия Нияз кызына юллыйбыз. Матур туган көне белән ихластан аны улы Раил, килене Алсу, кызы Нурия, оныгы Райлә, кызы Әлфия, кияве Марат, оныклары Ринат гаиләсе белән, Лилия, Гүзәл гаиләләре белән, Ринат гаиләсе белән, оныкчалары Элина, Камила, Захар һәм Дамир котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1957 елның 5 февралендә Зур Ширклей авылында дөньяга килгән. 1970 елны әтиебез белән гаилә корып тату яши башлыйлар алар. Шушы мәхәббәттә безне 3 балаларын тудырып, укытып, олы тормыш юлына бастырдылар. Гомер барышында әнкәебез 25 ел тимер юлда хезмәт итте. Шул эшеннән ук лаеклы ялга да чыкты. Сөекле әнкәебез, гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барын да аңлап яшибез. Һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә, гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, ә гомерләрең бәхетле булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булсын аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә, безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып, сиңа теләкләр телибез хуш уш итеп тутырып. Яраткан әбекәебез, рөхсәт ит сиңа бер кем дә бире алмаган назыңны биргәнең өчен зур рәхмәт әйтергә. Синең җылы карашларың, ягымлы тавышың, яратып назлавың мине бу дөньяда бәхетле итә. Үзең дә минем белән бергә бәхетле яшә сөеклебез. Әбием диеп әйтергә безнең күңел шатлана. Аны күрсәк, күңелебез дәртләнә, канатлана. Әбиебез генә түгел син безнең дәү әниебез. Бүләккә дип рөхсәт итсәң, матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Эркия Ниязовна, балаларыгыз һәм оныкларыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм сезгә дип матур җыр юллыйбыз. Очрашабыз бергә бик сирәк, хәлләрен ишек диеп сораганчы, бер күрешеп утыру кирәк. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Син бит әнкәй шушы bütün бүләкләргә лайыклы. Бүген әнкәй сине